Чираттагы кытлау сәләме Яңа Яндука авылына аша. Наил Харис улы Сулейманов 31 декабрьдә үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Иң изге теләкләрен шушы гомер тантанасына яраткан тормыш иптәше Әлфия Рәшитовна, кызы Ләйсән, оныгы Илсаф җиткерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук апасы Шәфика Харисовна, балалары Рамил, Раис гаиләләре белән, абыйсы Шәвкәт Харисович, тормыш иптәше Мөнира Алимҗановна, балалары Руслан, Илмира гаиләләре белән, апасы Алия Харисовна, җизнәсе Зәкәрия Исхакович, балалары Рафаил, Илдар гаиләләре белән, Халидә апасы, балалары Илдар, Гөлнара, Рамис гаиләләре белән, Шәвкәт Рәшитович, Раил Рәшитович гаиләләре белән, Эльвира Шәвкәтовна гаиләсе белән, Асия Мирхановна, улы Илдар гаиләсе белән, Расим Мирханович, күршеләре Хөсәен, Ринат, Хамид, Нариман гаиләләре белән, дусты Шахид та гаиләсе белән кушылалар. Якыныбыз Яңа Яндука авылында Харис Мәҗип улы һәм Халифә Усман кызы гаиләсендә 5нче бала булып дөньяга аваз сала. Әти-әниләре иртәдән кичкә кадәр Иске Кулатка совхозында хезмәт итәләр. Шуңа апалары, әниләренә балаларны тәрбияләүдә булыша ул. Бар балалар да олысы кешесе дә тырыш булып үсеп, эштән курыкмый яши башлыйлар. Якыныбыз Иске Кулатка урта мәктәбен тәмамлап, Иске Кулатка совхозына Яңа Яндука фермасына эшкә урнаша. Яшь булуына карамастан бар эшкә алынып, аны җиренә җиткереп эшләп килә. 1992 елда Иске Кулатка кызы Әлфиягә гашык була. Озакламый батыр егет җитди адым ясап, аны үз итә, тормыш корып җибәрәләр. Алар әтиләре Харис бабай белән бергә яхшы яшәп соңгы юлга да озаталар. Гаиләләрен шатландырып, кызлары Ләйсән туа. Бүген алар оныклары Илсафны тәрбияләп үстерәләр. Якыныбыз олы яшенә булуда карамастан, бар авылдашларына да бик теләп ярдәм итә. Аны авылдашлары да хөрмәт итәләр һәм олы юбилее белән котлыйлар. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа котлау булып барып ирешсен. Син булдыклы ир, улларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туган, дусларың өчен төпле киңәшче. Синең белән генә хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгөлдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәем, яраткан бабакаемның бүген олы юбилее. Хөрмәтле әтием, мин сине ихлас йөрәктән котлыйм. Син минем өчен гомер буе иң якты үрнәгем булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянам мин. Минем өчен һәр чак кирәк син. Мин бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иямин сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Кадерле абыебыз, энебез, күршебез, дустыбыз, туганыбыз. Шөкер Аллага, бу тантанага син чын ир-ат буларак ирешеп җиттең. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаларың өчен бик кадерле әти син. Безгә килгәндә көн сайын Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланабыз. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомер язылсын. Акыллыбыз алдада. Без синең белән горурланып һәм бик яратып яшибез. Субханаллах, мәшәаллах, акыллы, тырыш, затлы, кадерле син барыбызга, шөкер гаиләң дә артты. Сөекле ир, үрнәк әти, гомергә шулай булсын. Нигезеңә дуга иңеп, иминлек артып торсын. Бәхетләре ашып торсын, саулыгы какшамасын. Юлларыңда кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Хөрмәтле Наил Харисович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
seni bilen bilem, ömür bilgen barım bilen, sizde yakınlarını bilen, jırlar bilen. 60'lardan narada, bəxtli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barida. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle hükmet dağıda. Altmışlardan narada, bəxtli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barida. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle hükmet dağıda. 60'lardan narada, 60'lardan narada. Narada, bəxtli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barida. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle hükmet dağıda. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşip, yaşarga bulsun jırlaşıp, elle hükmet dağıda, elle hükmet dağıda. 60'lardan narada.